Иртеден республика халкы участокларга Агла Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бүгін Башкаладагы 116 номерлы лицей бинасында урнашкан сайлау участогына килде. Парламент җитәкчесе кем белән селфи ясый, сайлаучылар белән нәрсә хакында сөйләшә. Бу хакта тулырак Гүзәл Алимова. Күтәренке кәефтә хатыны Луиза ханым белән Фәрит Мөхәммәтшин 116 лицейда урнашкан сайлау участогына сәгать 9-да ук килде. Тавыш биргәнчегә кадәр участок комиссиясе әгъзалары белән аралашып алды. Әлеге участокка 2300 сайлаучы беркетелгән. Бу бик зур участок. Ышанабыз, киләчәктә Татарстанда мәдәнияткә күп игътибар булыр дип. Я голосую за то, чтобы нам, пенсионерам, хорошо жилось. Хочется, чтобы наш Госсовет отстаивал права нашей республики. Фәрит Мөхәммәтшин бюллетень алырга бара, шул арада үз сайлау участогында тавыш бирүче күршеләре белән дә гәпләшергә өлгерә. Тавыш бирү кабинасында Мөхәммәтшиннар озак булмады, бюллетеньнарын бер тартмага салалар. Моннан соң Фәрит Мөхәммәтшин селфига төшеп, күзәтүчеләрнең хәлләрен сорашты. Мөмкинлек килеп тавышын бирергә бар. Читтән караучылар, наблюдательләр, алар да менә аларга да мөмкинлек тудырылган. Утыралар, карап, игътибар белән бик тәртипле. Ышанам, безнең сайлаулар уңышлы, тыныч кына гадәттәгечә үтәр. Участоктан киткәнче Фәрит Мөхәммәтшин биредә үк оештырылган ярминкәне карарга да тукталды. Гүзәл Алимова, Салават Мөхәммәдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.